TV. Nihayet min de kelip jittim. Ник келгенімні білесіз. Эфирда татар эстрадасының шәп жырларын топлаган музыкаль каймак хит барады. Мен әйтәм, нәк вакытында күрештек. Кызлар бали утраулары турында хыялланып, купальниклар сайлап йөри, айратлар кармак сайлап, балык тутырга дип яр буена китә торган иң рәхәт чаклар. Бүген мин иркә, җырчылар белән чит ил яллары турында түгел, балык тоту турында сөйләшергә булдым әле. Балык тутырга кайда йөриләр, ничә балык тотканнары бар, хәзер барысын да беләбез. Айрылмагыз. Музыкаль каймак хит парадын гадәттәгечә премьера белән башлыйбыз. Безгә Әтиемнең капкалары композициясе белән Алсу Фазлыева кушыла. Җырчы балыктарга түгел, аннан пешерелгән төрле сый-нигъмәтләрне күбрәк яратуын әйтте. Аннан соң балык та, калориялар да әз бит, җәй өчен менә дигән ризык дип сөйләде ул. Алсу башкаруында Әтиемнең капкалары җыры белән хит парадны башлыйбыз. Якларга кайттым мин әтиемнең өенә. Әтиемнең капкалары гел шулай ачык торсын. Әле тагы узак еллар күршергә насыйп булсын. Әтиемнең капкалары гел шулай ачык торсын. Күршергә насыйп булсын. Сары бик матур төсләре, әтиемнең хисләре, яшел төсле бизәкләре, тынычлык теләүләре. Әтиемнең капкалары гел шулай ачык торсын. Әле тагы узак еллар күршергә насыйп булсын. Әтиемнең капкалары гел шулай ачык торсын. Әле тагы узак еллар күршергә насыйп булсын. Әтиәне каршы ала матур капка төбендә, күңелләребез сөенә, алар исәнлегенә. Әтиемнең капкалары гел шулай ачык торсын. Әле тагы узак еллар күршергә насыйп булсын. Әтиемнең капкалары гел шулай ачык торсын. Әле тагы узак еллар күршергә насыйп булсын. Әле тагы узак еллар күршергә насыйп булсын. Күршергә насыйп булсын.
Илназ Бах белән Гүзәл Идрисова идеаль гаилә. Илназ егетләр белән балык тотып кайта, Гүзәл аны тәмләп кыздыра. Илназ балыкка уллары белән дә йөри икән. Сабыйлар әле балык тотуның нәрсә икәнлеген белеп бетермәсә дә, яр буенда чабышып йөрергә ярата, дип сөйләде Илназ. Автор башкаручының үзе өчен балык тотырга бару, ул балык алып кайту түгел, күңел тынычлыгына ирешү икән. Егетләр, язып куегыз. Балыкка барып, бер балыгың да юк дип арышучы чәчкәгезгә җавап. Мин балык тотырга түгел, күңел тынычлыгын тоярга бардым. Шул сүзләргә өстәп Илназ Бах белән Гүзәл башкаруында киләсе җырны да башкарсагыз, калганын онытачаклар. Yazda şeşekке kumile olmamış bakşaları, kızarıp da ağlanıp da ilgiri olmaları, parılmadı parılmadı yaşı gelseyelim, mehabet bakşalarında ziyurazga dürünüp, parılmadı parılmadı yaşı gelseyelim, mehabet bakşalarında ziyurazga dürünüp. Almalarının şeşkelerin salkın kırrav almasın, berkisken olma yolganmı bu birge yazmasın. Parılmadı parılmadı yaşı gelseyelim, mehabet bakşalarında ziyurazga dürünüp, parılmadı parılmadı yaşı gelseyelim, mehabet bakşalarında ziyurazga dürünüp. Seni bir olma, min bir olma, bir-birimizga o'sgan biz, yoshlik yozida qovuşgan borolmalar ekanimiz. Parılmadı parılmadı yaşı gelseyelim, mehabet bakşalarında ziyurazga dürünüp, parılmadı parılmadı yaşı gelseyelim, mehabet bakşalarında ziyurazga dürünüp, mehabet bakşalarında ziyurazga dürünüp, parılmadı parılmadı. Çok şey yavuz kişi unutmazsınız. Matur xатын kız, бәхетле xатын kız. Ике ел элек Рамил Әйметдинов балык тотуның нәрсә икәнен дә белмәгән. Ләкин узган елны егеткә бәхет елмайган, балык тотып караган. Әле бит кайда дигән? Охотский диңгезендә. Киме белән кереп, диңгезнең нәкъ уртасында. Рамил сөйләү буенча, ул берничә минут эчендә камбала балыгын тота. Андагы матурлыкны, ул атмосфераны белсәң дип сузды. Аңлаугызча, егеткә балык тотуга караганда диңгездәге матурлык күбрәк охшаган. Гафу, Рамил, ык буенда, ширки куа-куа, йокы туймаган килеш балык тотмыйча, мин сине балыкчылар рәтенә кертә алмыйм. Жан Галим клибын карый алабыз. Игътибар экраннарга.
Кайда жан гөлем, яқты күз нурым, сөйкімлі жаным, минем язмышым. Кайда жан гөлем, яқты күз нурым, сөйкімлі жаным, минем язмышым. Кайда кулар, кайда алкышлар, таралсын мыңнар, кайгы сагышлар. Кайда кулар, кайда алкышлар, таралсын мыңнар, кайгы сагышлар. Кайда жан гөлем, якты күз нурым, сөйкімлі жаным, минем язмышым. Кайда жан гөлем, яқты күз нурым, сөйкімлі жаным, минем язмышым. Кайда кулар, кайда алкышлар, таралсын мыңнар, кайгы сагышлар. Кайда кулар, кайда алкышлар, таралсын мыңнар, кайгы сагышлар. Ландыш Нигматҗанова әллә нигә бер булса да балык тотарга бара. Үлеп яратам дип әйтә алмыйм. Ләкин дуслар белән җыелып баргач күңеле инде ул, ди ул. Ә менә балык ризыкларына килгәндә Ландыш аларга диетик ризык буларак карый. Берничә килога ябылырга кирәк булса, балык кына ашыйм дип сөйләде. Соңгы арада җырчының Инстаграмында пирожки да, печенье, кекс фотолары. Мин әйтәм, Ландыш ул килоларны кире жый ахырысы. Шуңа күрә җыры да яраларын бәйлим дип аталадыр. Тыңлыйк әйде. Кире яраларың бәйлим, йөрәк җылым, төнем белән. Истезәлер алар, анысын төгәл белән. Кире яраларың бәйлим, йөрәк җылым, төнем белән. Истезәлер алар, анысын төгәл белән. Кире яраларың бәйлим, йөрәк җылым, төнем белән. Истезәлер алар, анысын төгәл белән. Истезәлер алар, анысын төгәл белән. Анысын төгәл белән. Рамил Галимҗанов гаиләсе белән күптән түгел Зәй елгасына балык тотарга барган. Ләкин балыклар гына Галимҗановның хыялларын җимергән. Берне дә тота алмаган. Бу чиләк белән өенә кайткан. Моңа да карамастан Рамилнең улы тагын балык тотарга барыйк дип әтисен аптыратып бетергән икән. Монысы сәер дә түгел. Балыкны тотып карый алмаган бит ул. Рамил, сабыйны озак көттермә. Кибеткә барып булса да алып кайт. Тотып карасын ичмәсәң. Исәннәрмесез? Барлык әниләргә багышлап, утыр әле әни яннарыма дигән җан.
әни анарыма бір сөйлешик әлі туйганчы сөйләни сөйлә хәлләреңне тыңлыйм әле күңел булганчы куларым алыйм тойым әле синең жылыңны башкайымны иңнәреңә куеп тыңлыйм әни моңлы жырыңны утыр әле әни яннарыма бір бушатыйм әле күңелне син янымда булган чакта миңа шундый рәхәт шундый күңелле куларым алыйм тойым әле синең жылыңны башкайымны иңнәреңә куеп тыңлыйм әни моңлы жырыңны. Киләсе баскычта барыбызның да карашларына гашык булган Миндияр Шаймарданов балык тотарга яратмый ахырсы. Җырчы егет балык тотуны бушка вакыт уздыру дип саный. Шуңа күрә күптән инде балыкка барганы юк икән. Ләкин шулай да Шаймарданов күл балыгыннан пешерелгән уха, тызлы балыкны яратуын яшермәде. Соң Миндияр, ашарга яраткач, аны тотарга да кирәк инде. Үзең тотып, аннан пешереп ашасаң, тел йотарлык була ул. Әле дегустацияга мин дә чакыра аласың. Әлегә синең карашларың. Тәрәзәмдә аяктысы тәрәз каршымда кайын гүя кайын моңсуланып сагынадыр кебек яркайын синең карашларың мин онытмамын синең карашларың мин онытмамын ой нурыны да назланадыр біз утырткан аккайын сине күрми яшәүләрдән үзгәләнә минем җанкайын синең карашларың мин онытмамын синең карашларың мин онытмамын Музыкаль каймак хит-парадының 9-нчы урынындагы Рената Тойга балык тоту процессы түгел, яр буендагы мөхит ошый икән. Тынлык, саф һава, рәхәт дип сызды ул. Менә суалчанны кармакка кидертеп, аннан 5 сәгать кечкенә балык капканны көтеп утыру Ренатага ошамый. Балык ашыйсы килсә, кибеткә чыгам, яр буена бармыйм, дип сөйләде 9-нчы баскычка урнашкан җырчы. Белмим, Рената, хәзер күрсәтеләчәк клевыңа карасак, балыкны ярда көтеп кенә утырмыйсың, шумып ук эзлисең кебек. Артык ышануым күп вакытта төшә кыйммәткә ялгышларым мине кеше икән табышларым мине яшәтә
Өкүнүчлүү түгел берсе де. Izlenüler bilen yıllar ötken, tapar üçün жеткен bir sözde. Bir sözde. 8-ci basqычта урнашкан Эльмира Сулейманова балыклы ризыклар яратучылар рәтендә. Алар өендә парда пешерелгән, ында әвәләп кыздырылган, яшелчәләр белән грилдә пешерелгән балык ризыкларын яратып ашыйлар. Гаилә белән табигатькә чыксак, шашлык пешерергә барсак, кармакны да кыстырып барабыз. Балалар айруча балык тутырга ярата, дип сөйләде Эльмира. Ә менә кармакка балык эләгәме, юкмы, анысын әйтеп бетермәде. Сулеймановны яр буенда күрсәгез, күзәтерсез, балык тута белә микән? Әлегә җырлаганын күзәтик. Анысы яхшы килеп чыга кебек. Юлыгызга сибәр идем, дуслар чәчәк гөлләрне. Җырладык бергә үтик, гөлгә тиң гомерләрне. Җырладык бергә үтик, гөлгә тиң гомерләрне. Күңел түрләремдә урын дусларым, дусларыма. Сез бит ян биреп торучы минем тормышларыма. Сез бит ян биреп торучы минем тормышларыма. Каршы чыгып атын бәйләр, дустың булсын дигәннәр. Бар дусларым сезнең белән бергә кичкән күргәннәр. Бар дусларым сезнең белән бергә кичкән күргәннәр. Күңел түрләремдә урын дусларым, дусларыма. Сез бит ян биреп торучы минем тормышларыма. Сез бит ян биреп торучы минем тормышларыма. Күңел түрләремдә урын дусларым, дусларыма. Сез бит ян биреп торучы минем тормышларыма. Сез бит ян биреп торучы минем тормышларыма. Сез бит ян биреп торучы минем тормышларыма. Рәхмәт, Казан. Ян биреп торучы минем тормышларыма. Айрат Ибраев өчен балык тоту психологка бару белән бер. Җырчы егет яр буенда кармак тотып утырганда рәхәтләнеп тормышын анализлый, киләчәккә планнар төзи, проблемаларын хәл итү юлларын эзли икән. Бу елны Ибраевның проблемалары юк ахыры. Ул әле балыкка бармаган. Кем белә бит, бәлки егет аквариумдагы балыклар белән дә тынычлана аладыр. Ни генә булуына карамастан, Айратка әзрәк борчылуын, күбрәк елмаюын теләп калам. Моның өчен сәбәп бар. Пар канатым җыры 7нче урынга лаек. Өнне балыган, сына балыган, син минем пар канатым. Үземнеккә итеп сине гомерлеккә яраттым, гомерлеккә яраттым. Минем теләк бер кайчаны да аерылмасын юллар. Мәхәббәттә, бәхет шатлыкта гөрләп үтсен безнең еллар. Син минем пар канатым, үземнеккә итеп сине гомерлеккә яраттым, гомерлеккә яраттым. Өнне балыган, сына балыган, син минем пар канатым. Үземнеккә итеп сине гомерлеккә яраттым, гомерлеккә яраттым. Үземнеккә итеп сине гомерлеккә яраттым, гомерлеккә яраттым. Гомерлеккә яраттым.
6-нчы позицияда язларда табылдың жыры белән Лилия Хуснулова. Җырчы кыз балык тотуга караганда балыклы ризыкларны күбрәк ярата. Юк бар анекдотлардагы кебек тормыш иптәшемдә балыкка йөрми, ешрак кибеттән алабыз дип сөйләде Лилия. Шәп тормыш иптәш эләккән үзеңә тагын. Язларда табылган сигәне турында җырлаучы Лилия бүген 6-нчы котлыйм. Кышларның ак буран бүләге шатнама, суыгы түзәрлек янәшә булганда сөйгәнем күренә матурлык гүзәллек. Язларның исседә төседә сөйдән торганын белмәдем. Бар дөньям шешкәгә күмелде, язларда табылдың сөйгәнем. Язларның исседә төседә сөйдән торганын белмәдем. Бар дөньям шешкәгә күмелде, язларда табылдың сөйгәнем. Күзләрем муллыкта шулай да ялгызым, байлыкта күренми нигәдер җәйләрнең җылысы йөрәкне җылытып өлгермәй. Язларның исседә төседә сөйдән торганын белмәдем. Бар дөньям шешкәгә күмелде, язларда табылдың сөйгәнем. Язларның исседә төседә сөйдән торганын белмәдем. Бар дөньям шешкәгә күмелде, язларда табылдың сөйгәнем. Кызу канлы мишәр егете Фирдүс Самаев ничекләр тыныч кына балык тотып утырсын инде дип уйлыйсызмы? Юк шул. Мишәрләрнең дә бик сирәк булса да тынычланган вакытлары була. Мисал өчен, узган елны Фирдүс дуслары белән балыкка баргач 1 сәгать буе сөйләшми утырган. Шул вакытта 2 җырга көй туды дип сиритеп кенә сөйләде. Бу елны барса, әле 2 сәгать утырса кимендә 5 җыр язып кайтыр. Әйме? Әлегә хит җырларның берсен тыңлап китик. Фирдүс Самаев, белсәң иде. Булган инде диye Үз-үземне яшим юатып Сабырлык бир Раббым Без ялгышкан бугай Бер-беребезне шулай югалтып Белсәң иде, белсәң иде, белсәң иде Үзгәрәләр күңелем Калышулар насип булмаса да Минди бәхет сине сөюем Белсәң иде, белсәң иде, белсәң иде Үзгәрәләр күңелем Калышулар насип булмаса да Минди бәхет сине сөюем Калышулар насип булмаса да Минди бәхет сине сөюем Фирдүсне бер позицияга артта калдырып, 4-нче урынны мин иркә ялым. Темага килгәндә, мин үлеп китеп балык ашаучы да, яр буенда сәгатьләр буе тыныч кына балык тотырга ятучы да түгел.
Ләкин җәйгә бер булса да авыл янындагы сулыкка барып кайтабыз. Гаиләдәгеләр балык тота, ә мин балык бака үрдәкләргә концерт куеп, яңа сезонга хит җырлар әзерләп йөрим. Шынвәлине күл буенда айруча яратып тыңладылар. Ә сезгә аны ишетү өчен балык тотарга барасы да юк. Хәзер үк ишетә аласыз. Карыйбыз. Балашағыма гүлләп үтті, қыр күле бойларында. Сабышағыма туған яғым, ең татлы ойларымда. Сабышағыма туған яғым, ең татлы ойларымда. Ayrılışu келіп жеткәш, ул аяғымны бәйлим. Кетсін мені, мен қайтырмын, туған ауылыма чын вәлим. Балашағыма гүлләп үтті, қыр күле бойларында. Сабышағыма туған яғым, ең татлы ойларымда. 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 Музыкаль каймакның беренче эшлегенә дә килеп җиттек. Биредә "Синең өчен сөюләрем" клипы белән Алсу һәм Азат Фазлыевлар. Парлы дуэт соңгы тапкыр тере балыкны бер супермаркетта күргән. Аңлавыгызча, Фазлыевларның шулай ук балыкка йөрергә вакытлары юк. Ләкин моңа да карамастан Алсу балык ризыкларын бик яратып пешерә. Гаиләдәгеләр аны яратып ашый икән. Балыкка йөрер идек тә, безнең суларда лосось юк шул, дип шаяртты Азат. Аның каравы, үзеңне кабып йотардай җәеннәр бар, Азат, сак бул. Yürmesen de izlep birovni de sen ko'rina bilgan ko'zlarime Türlerime kirip Yüreğimnin En kadirlim bulup qala bildim Senin için, senin için, senin için beni söylerim Senin için, senin için, senin için yanıp yürülerim Singin ol, singin ol, singin ol benim senin için Yaşım var, yaşım var, yaşım var senin için Мәңгі bu sözlerim Qolbaqlanır Özünü bilə seni Yaratamam Böylerde bulmaz Kadirlere Senden başka bulmam hayırlere Senin için, senin için, senin için beni söylerim Senin için, senin için, senin için yanıp yürülerim Singin ol, singin ol, singin ol benim senin için Yaşım var, yaşım var, yaşım var senin için Музыкаль каймак хит парадының икенче баскычында Ришат Тыкфатуллин. Җырчының Инстаграмында бер генә дә балык тотып утырган фотосы юк. Димәк, Ришат балык тотарга яратмый.
Юк, бу дөрестән дә шулай. Ришат мәҗбүриләп алып бармасалар, дуслар җыеп яр читенә барып утыра торган кеше түгел. Ә менә җырларга дисәң, исемлектә Тукфатуллин беренче. Балык тотканда да, футбол уйнаганда да, йөгергәндә дә җырлый ул. Узган яшьлек сыман, ярсу хисләр ярак, аларда еллар агалар. Еллар сәйләнендә, гөлләр бәйләмендә, шиңни торган яшьлек җыры бар. Үткәннәрдә калган, сүнмәс өчен янган, хыялларыма табынам. Зәңгәр күлмәк кигән, зәңгәр гөлләр сөйгән, зәңгәр күзле кызны сагынам. Әйтелмәгән әйтер сүзем бар. Олы мәхәббәтем сафлык белән бөтен, җырларымда яши тәүге яр. Үткәннәрдә калган, сүнмәс өчен янган, хыялларыма табынам. Зәңгәр күлмәк кигән, зәңгәр гөлләр сөйгән, зәңгәр күзле кызны сагынам. Һәм ниһаять, музыкаль каймакның иң өстенә, майлы каймагына килеп җиттек. Бүгенге абсолют лидерлар Гүзәл Әхмәтова һәм Илшат Яппаров. Йөрәк җыры белән ничә атналар дәвамында хит парадыбызның дөбердәтүчеләр быел әле балыкка бармаган. Алай гына да түгел, Гүзәлнең гомумән балыкка йөргәне юк икән. Илшат исә сирәк булса да дуслары белән палаткалар алып яр буена чыгып китә. Кайда балык тасысың дип сорагач, башкортстанлылар ике дә уйламый бездә. Сулга карасаң да күл, уңга төртсәң дә елга, кармак кына булсын дип җавап кайтарды. Ә безнең дә уңга карасаң да башкортстанлылар, сулга карасаң да уфалар һәм экраннарда да алар. Кызара ufuktan Koyar çığa tügelme Yüzüm kitip karap duran Önüm elle düşünme Sen şu koyaş nurıday Bozun ürettin köngelimin Senin için tek sen ağına Koynar hisse yüreğimin Yazmışım yolunda Бәхеткә yolu aşık Al çiçekleri tutup Bağrım karışım aşık Gipsin әлі дөп yürek Yürekке süyü kirek Üzülüp süyemi deyip Әйтәлі yürəkəmi tizerek Gipsin әлі дөп yürek Yürekке süyü kirek Üzülüp süyemi deyip Әйтәлі yürəkəmi tizerek Düşem degende Bir su jite yürekке Nazlı yolsuz dava Yürek başı yeme xəbətke
Шуның белән шул, бүгенгә музыкаль каймак хит парады тәмам. Барыгызга да күңелле җәйләр теләп, мин, Иркә, сезнең белән саубуллашам. Исегезгә төшерәм. Балык тотырга барганда черкидән сакланырга онытмагыз. Сау булыгыз.